Bilmeyim, әллә күпкә, әллә бик ұзаққа, ақыры мәңгін талмамын Тамбов орманнары ортасында усақ япырақтары шаулауын. Алар мәңгі минем хыялымда шаулый-шаулый япырақ ярылар. Қарт имәннәр қалмый минем арттан, қая барсам ұзатып барылар. Bir жердә юк андый ак кайыннар, bir жердә юк андый урманнар, bir жердә юк камыш сабаклары, андагыдай шаулый торганнар. Әкияттәге ике бала кебек кайын башларына үрмәләп, ике штансыз малай дөнья белән танышып йөргән идек бергәләп. Бербез сары чәчле, бербез кара, сары чәчлесе ул мин, кара чәчле, кыңгыр кара күзле, кәкре аяклы дусым, җан кисәгем, ул Мукамай бәгърем син идең. Ак кайынга асылып менгән кебек, мин тормышта һаман яктыга, югарга таба юл алдым. Менгән сайын җирнең матурлыгын, яктылыгын күбрәк күрә алдым. Ә син менә алмадың, калдың, югалдың. Әкияттәге ике бала кебек, икебез дә кара борынны зурлар кебек кулны артка куеп йөри идек таптап болынны. Һәрбер нәрсә безгә яңа иде, һәр нәрсәгә исебез китә иде, бер нәрсә дә бездән качмый иде, бар нәрсәгә кулыбыз җитә иде. Күпме кыян күрдек шуның өчен, күпме тал чыбык ашадык. Әкияттәге ике бала кебек күпме җәфа чигеп яшәдек. Кем уйлаган шушы шаярулар синдә кәсеп булып калыр дип. Уйнап башлаган эш тормышыңны хәрәкәткә алып барыр дип. Хат язсам да хәзер соңга калдым, укымассың минем хатымны. Ләкин минем бурычым, Мөхәммәтҗан, йылу синең яманатыңны. Син гомереңне усал исем белән, канлы пычак белән чикләдең. Әллә ничек булды синең гомер? Син Мукамай әллә нишләдең? Әкияттәге ике бала кебек кайын башларына үрмәләп, ике штансыз малай дөнья белән танышып йөргән идек бергәләп. Ак кайынга асылып менгән кебек, мин тормышта һаман яктыга, югарга таба юл алдым. Менгән сайын җирнең матурлыгын, яктылыгын күбрәк күрә алдым. Ә син менә алмадың, калдың, югалдың. Үткәннәрем авыр әкият минем. Ул әкиятне әгәр сөйләгәндә чагылып китсә синең күләгән юк, мин ант итәм, һичбер вакытта да сине карак итеп сөйләмәм. Син яшәргә хаклы кеше идең, син яшәргә җирдә теләдең, тик син ачлык тырнагыннан түбәнлектән чыгу юлын гына белмәдең. Ә бит бергә чабаталар үреп йөргән чакта син остарак миннән үрә идең, минем матур итеп үрә алмауны булдыксызлыгымнан күрә идең. Ник соң бу булай булды әле? Ничек хәрәкәтен күрмәдең? Ник Мукамай соң син тормышыңны чабатандай матур үрмәдең? Син гомереңне усал исем белән, канлы пычак белән чикләдең. Әллә ничек булды синең гомер? Син Мукамай әллә нишләдең? Ә бит безнең гомер матур урманнарда май айдай матур башланды. Әкияттәге ике бала кебек икебез ике якка ташланды. Синең тормыш авыр әкият булды. Ул әкияттың соңгы битләрен син зур исем, мәңге онытылмаслык эшләр белән бизәп китмәдең. Син адаштың, ләкин син яхшы идең. Синең яхшы иде күңелең, тик белмәдең тормыш баткагыннан ялгыз чыгу мөмкин түгелен. Син белмәдең кешеләр җирдә тормыш баткагыннан чыгу юлын бергә эзлиләр. Ялгыз калып ачтан үлмәс өчен күмәк тормыш җирдә төзиләр. Үткәнемне әкият итеп сөйләгәндә, чагылып китсә синең күләгәң, юк Мукамай, һичбер вакытта да сине усал итеп сөйләмәм. Син ярлы идең, ләкин эш сөя идең. Синең яхшы иде күңелең, син белмәдең сыйнфи белгенлектән алай чыгу мөмкин түгелен. Көннәрдән бер көнне Гади Такташ театрга без артистлар янына килеп керә. Шунда әйтә, Сәлимҗан, менә сиңа бер шигырь яздым, син аны сәхнәдән укырсың ди. Ул Нәни шаярулар циклыннан Абдулла ага әкияте. Һәм мин бу кичкенә шигырьне 50 ел буена укып киләм. Күңеле булсын, рәхмәт әйтсен дип, туфли алып кайттым хатынга. Бер атнада үтми карыем мин Җамалның сүз кузгата пудра хакында. Ансында алып кайттым, шәһәр бит дим, кеше хур булып йөрмәсен, дөнья хәле күңел калыр дидем, үлеп нитеп китәр белмәссең. Күңел йомшак чакка туры килде, ни кушса да сүзен тыңладым. Ялтырап торган батиш күрмәк алдым, бәя фәлән дип тормадым. Көннәр үтте,
bir көн май числосы чыктым собраниедан артык арылды. Бакча буйлап кайтып киләйм, күзгә 2 кеше чагылды. Карыйм, субханалла, берсе минем катын. Туфлә кигән, пудра ягынган, ана үрдәк кебек басып килә, егет тә бит үзенә табылган. Шуннан берәр гынах фәлән булмасын дип артларыннан алга атладым. Йөри торгач булар утырдылар. Егет үбеп тә алды. Сыбалыш күрмәгемә сыймый башладым. Ул көнне зур гынаһы булмай калды. Аерылдылар. Мин дә киттем катын артыннан. Кайткач кая булдың фәлән төгән дип сораштырып карыйм, катыннан алды. Хатының яхшы киенеп йөри башладымы, авызыңны ачма, кара артыннан яман уйда йөри булып чыга, вапчы саклан катын халкыннан. Габдулла агай кайткач мин Җамалын ярган ахыры үзе яруын. Ансын әйтми тик сөйли ул ничек итеп үчен алуын. Иртә тору белән күлмәкләрен, туфләләрен кыстырдым да култык астына чыгарып саттым. Аннан бик һәйбәт бер китап алып кайттым катыныма. Хadi Такташны мин Казанга килгәнче үк белә идем. Ягъни заводчны. Чөнки миңа Такташ турында Әпсәләмов бик күп сөйли иде. Казанга килгәч, беренче танышкан язучыларым ул да булса Кәрим Тинчурин, Фатих Абзәмилхан, Такташ, Кутуй, Шамил Исламовлар булды. Беренчеләре аның Кәрим Тинчурин белән Фатих Абзәмилхан безнең укытучылар иде. Ә булар инде безнең чордашлар. Ничек кенә булмасын, театр техникумы анда киләләр язучылар. 24-нче елны Хadi Такташ үзенең мәшһүр Гасырлар һәм минутлар поэмасын язгач, без студентлар аны коллектив декламация итеп сөйләдек. Әлбәттә, авторның рөхсәте буенча үзенең катнашы белән. Ул вакытта коллективный декламация модада иде. Менә шунда мин дә катнаштым, һәм шул декламациядан минем башыма сеңеп калган кайбер моментлар, кайбер матур яңгырашлы сүзләр. Мәсәлән, ул бөек юлбашчы турында булай дип әйтә. Син кояш, аны тудырдың, син аны назлап сөйдең, син аны һәр көн чыгып ул бармы дип карый идең. Ул хәзер юк, ул кабердә. Такташ үзенең шигырьләренә бик талапчан кеше иде. Бу мәсьәләдә ул минемчә бердән-бер. Менә аның шигырьләрен укыганда айрым җөмләләр түгел, айрым сүзне генә ялгыш әйтсәң дә, ул хәзер сәхнә артына киреп җитә һәм күз яше белән әйтә. Ник алай ялгыш сөйлисең? Аны бит син язмаган, мин язган ди. Дулый башлый. Шуңа күрә аның шигырен укуга күп артистлар җөрьәт итә алмыйлар иде. Һәм кайбер артистларга үзенә әйтеп куя, син минем шигырьне укыма. Мәсәлән, менә мәрхүм Зариф Закиров әйтте. Син әнә Кутойның бомбасын укы. Ә ул вакытта бомба укып Зариф яхшы гына шөһрәт казанган иде. Син бомбаны укы, әмма минем шигырьне укыма ди. Үзе ничек укыйдыр соң ул? Үзе минемчә шагыйрьләр арасында иң яхшы укучылардан. Хadi Такташ, Гадел Кутой, һәм мин аны үзем ишеткәнем юк, Шәйхзада Бабич. Шәйхзада Бабич турында Галимҗан Ибраһимовның бер yerдә язган җөмләләре бар. Шәйхзада Бабич бик яхшы укый дип. Такташ белән Кутой ул үзенчә Кутой оратор иде. Кутой пафос белән укый иде үз әсәрләрен. Такташ ул лирик, әкрен генә, салмак кына, мөлаим генә, ифрат мөлаим кеше үзе дә. Ул чорда бигрәк тә студентлар бик яраталар иде. Такташ чыкса, һәр вакытта уррак чыгаралар иде. Менә мин үзем аның Мукамай әсәрен укыган, тыңлаган кеше. Бергә сәхнәгә чыкканыбыз бар. Бик бирелеп, бик шын күңелдән лирик формада алып бара иде. Мин Мукамайны аннан соң күрдем, безнең зур трагик артистыбыз Мутин укыганны. Ул да бик яхшы укыйды, ләкин Такташ исән вакытта укымады. Такташ үлгәч кенә укыды. Ул да сизде, Такташ бәйләнәчәк, чөнки ул пафос белән укыйдыр иде. Булай Такташ үзе кеше буларак бик саф күңелле, намыслы, шул ук вакытта үпкәли торган бик тиз, шундый кеше иде. Аның кешегә бик шәфкатьле, рәхимле кеше.
Сүзім құры болмасын үшін бір фактіні аның ұлы Рафаил бір нәрсе yazған. Міне кішіге ярдәм ите тұрған кішіге рахимлі болуы турында. Тақташ алып қайта костюм үстіне киерге. Шул алып қайтқанда бір дұс кішісі шырый. Шағир болғандар енді солай ақшаға мұқтаж. Зарлана міне менің дей шалбар жоқ, шалбар тұзды. Нешлерге енді. Шулай міне шалбарын тұздымы. Тақташ алып қайтып келген костюмының шалбарын тұттыра міне кейді. Һәм өзі пинжак білән үйге қайтып кіре. Міне шуннан көріне енді ненде екен. Анан шул уақытта ол орысша айтканда наивный гына кеше иде. Кыяфәте матур. Әпсәләм сөйлейдер. Иртә белән торгач та ул көзге алдына килә ди. Алар икесе бергә Франция номерында тораннар 22-23 ел сезонда. Карый. Аның бик матур зәңгәр күзләр, бик зур сары шәч, төз һәйбәт, матур борын. Әзерәк шул авыз зуррагы. Шул көзге алдына килеп баса да икән, ник авыз зур булдың дип кыйный. Аннан шигырьләрен укый башлый. Шигырьләрен укып, аның яңгырашын белергә ынтыла. Ул бик әһәмиятле момент шагыйрь өчен. Яза шундук укый, таный. Нишки яңгырый бул шигырь. Анан Такташ белән якын мөнәсәбәттә булырга туры килде, чөнки аның әсәрләре безнең Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә барды. Беренче әсәрен әйтәләр 22-23 елны, ансын мин күрмәдем. Җируллары Кәрим ага Тинчурин куйган, Такташ үзе идеяны уйнаган, зур артист Мифтах Абсәләмов адәмне уйнаган. Шуннан гына беләм. Икенче әсәре Күмелгән кораллар. Ул заманда бик яңгырады ул әсәр. Зур уңыш алды. Анда зур артистлар катнашты. Мәсәлән, Барый Тарханов, Шакир Шамильский, Нагыймә Аждарова, Сиддиқ Айдаров һәм башкалар. Һәм шул вакытта безнең кебек вак-төякләр, яшь артистлар ул вакытта. Әсәр үзенең мәфһуме белән бик яхшы язылган иде. Анда була ике туган. Берсе аның Мансур, коммунист, икенчесе туганнан туган Солтан. Солтаны аның дезертирлар башлыгы. Гадәттә белән әйтсәк, бандит инде. Менә шул икесе арасында көрәш бара. Менә шул бандитны уйный иде Сиддиқ Айдаров. Айдаровта бер кызык гадәт бар иде. Менә сәхнәдә бер нинди булса триумф ясарга омтылу. Анда Солтан атка атланып килергә тиеш. Менә шул Сиддиқ Айдаров сәхнәгә инде ат кертү бик җүнлеш түгел. Нәрсә эшләсә дә барып пожарный командадан яхшы бер матур айгырны сүтәрәп китерә. Ул вакытта без Баумында зур театр бинасында идек. Аннан кертүе җиңел атны үтә дә китә зал аркылы. Менә ул масаеп шул атка атланып килеп керә. Да, үзе кереп теге абый тиешле коммунистны ата әйләнеп чыга да шул атка атланып кире китә. Атны бәйләп куя башта кергәч, шуңа карап берничә крестьян ат тирәсендә йөриләр инде, бик кызыгалар. Ай, бу айгырны, бик шәп, дип йөриләр, сөйләнәләр. Менә моннан биеңне чаптырсаң, булай инде кылын дип шундый сүзләр бар. Бигрәк тә Һади Такташ маңа исе китә иде. Шул ат белән керүенә. Инде шул наивныйлыктан килә инде. Артистларның уйны бар бит монда, ат түгел. Әгәр дә шунда берәр артист килеп Такташка бүген ат булмый Һади. Ат булмый дисә, теге үпкәләп, башы күз яшы килә тегенә, яшенә тыгыла. Инде ат килеп чыкса, не кайфы килә инде. Ул әсәр Октябрьнең 10 еллыгына карата куелды. Һәм бик зур уңыш белән барды. Әсәрне сәхнәгә Шакир Шамильский куйды. Икенче әсәре аның Татар театрында куелган Югалган матурлык. Бу мөхәббәт турында. Пьесаның каһарманы Газиз, аның сөйгән кызы Галия. Бу турда Такташ үзе бик ышанып язган бу әсәрне. Әсәрне сәхнәгә Гомәр Девишев куйды. Әсәрдә шундый моментлар бар. Менә мәсәлән, туй була, Газиз белән Галияның туйы. Шул туйда тамада ролен мин башкардым. Солтан исемле егетне, студент. Анда сый, хөрмәт, табын әзерлиләр. Ул вакытта пьесада уйнаучы Сара Байкина, Галияны уйный торган һәм Асрауны уйнаучы
Naima ханым Таждарова, шул мәҗлескә бәлеш кертергә булганнар. Һәм бәлеш булганда бутафорский бәлеш түгел, чын бәлеш, каз бәлеше пешергәннәр. И вакыты җиткәч китереп керттеләр сәхнәгә каз бәлешен. Мин тамада теге бәлешне сиздем инде, бу чын бәлеш икәнен. Зур пычак белән һәйбәтләп кисеп җибәргән идем. Я, бер сәхнәгә шундый бер тәмле, хуш ис аңкыды, каз бәлеше бит. Мин тиз генә бер зур кисәкне алып куйдым үземә. Аннан калган кешеләр һәммәсе шул бәлешкә ташландылар. Сүз сөйләү бетте сәхнәдә. Тукталды. Һәммә кеше бәлеш белән шөгыльләнә иде. Озакта бармады, пәрдә төште. Пәрдә төшкәч, Такташ үзе йөгереп керде. Кайда бәлеш, кайда, бәлеш кайда дип. Мин әйтәм, кил миңа, миндә бар бәлеш. Айтып, үзен бәлеш белән сыйладым. Һәм монда шул Такташның наивныйлыгы, монда инде үпкәләргә кирәк. Сәхнә тукталды, уен бетте диярлек. Юк, менә шушындай бер. Анда яхшы башкаручылар бар иде. Шакир Шамильский, Сара Байкина, Зөбәрҗәт образында Рукия Кушловская һәм башкалар. Бу әсәр вакытында бик үк нык яңгырамады, чөнки ул шундый чыр иде. Комсомоллар кызларга алка кияргә ярамый, балдак кияргә ярамый, ирем буярга ярамый, чәч көдерәтергә ярамый дигән бер дәвр иде. Шуңа күрә язучылар, калаятәчләр ташландылар бу әсәргә. Безгә җылак мәхәббәт кирәкми дип. Шуңа күрә ул вакытта бик яңгырый алмады. Икенче куелышында инде 56 елда шул ук югалган моторлыкны мин куйдым. Ул вакытта мәхәббәткә караш икенчерәк иде инде. Ул вакытта инде йөзектә килә иде, алкада һәммәсе дә башка, һәм бу сәхнәдә барган саф мәхәббәтне аңладылар. Һәм бу спектакльгә Хәсән Туфан һәм мәрхүм Шәйх Иманнур бик зур, бик яхшы рецензия алып чыктылар. Соңгы әсәре Такташның булды Камил. Ул вакытта бездә режиссерлар коллегиясе эшли иде. Мин яшь булуыма карамастан, мине дә шул коллегиягә режиссер итеп керттеләр. Беренче инде минем адым. Һәр режиссерга әсәрләр бирәләр, миңа бирделәр Камилне, Adi Такташны. Мин бик аптырап калдым. Әле шигырь сөйләгәндә бәйләнә торган кеше бу пьеса белән мине һәлак итә инде бу дип. Булай дустана гына эшкә тотындык. Ул бу квартирында, Пушкин урамында, мин анда бик еш кына йөри идем. Сәйдәш белән дә баргаладык, чөнки Сәйдәш аның пьесасына музыкаль оформление ясады, матур гына көйләр язды. Кызганычка каршы ул көйләр юк хәзер, югалган. Такташ, Сәйдәш, мин ишәү утыра идек. Бик күңелле үткән кичәләр булды. Сәйдәш телгә, беләсез, сүзгә бик оста иде, сөйләргә бик оста. Анекдотлар бик матур сөйли иде. Һәм бик яхшы фокслар күрсәтә иде ул. Картага бик оста иде. Аны берәү дә белми, аны мин генә беләм. Шул фокслар күрсәтеп, Adi Такташ исе китә иде. Ул анекдот сөйләгәндә көлә. Ул бит Такташ шундый иде. Көлсә инде шаркылдап көлә, татарча әйткәндә. Кычкырып. Аннан мин үзем ялгызы байтак кына пьеса өстендә эшләгәндә барырга туры килде. Бер вакытта бардым, әзрәк пьесасын сыздым инде. Режиссерлар үзләре бик язмаса да, кешенекен сызарга оста бит. Шуны мин дә кызыл каләмдаш белән яхшы ук сыздым. Такташның бик ачуы килде. Аннан тагы шул күз алдында укып тәңгә сыза башлагач, каләмен атып бәрде. Бик оста икәнсең, үзең яз. Каян килгән белгеч дип барып, мишкә барып утырды, үпкәләгән бала шикелле арты белән. Шактый вакыт сөйләшмәй утырдык. Ахырдан бәрбер килештек, дәвам иттек. Аннан бер кызык сәхнәсе бар иде аның. Абдулла Кулак, Камилнең әтисе. Аларның туган тиешләре Рөстәм, коммунист. Вакыйга авылда бара. Менә шул коммунист теге Абдулланы Рыскулач әйтергә килә. Менә ике арада бик каты ызгыш китә. Талаш. Чак кына инде сугышмыйлар. Шул вакытта Такташ язган ремарка. Әнә алар талашкан вакытта санда өстендә мәче бик тыныч кына битен юып утыра дигән. Мин Гадига әйтәм, укы менә моны. Укы. Менә бу нәрсә бу?
Benim bir sahnede kirtirge, drisere aytırgen meşim yok. Senin var mı dediğim böyle anlamayı. Şundan anlap aldı da ya tutunda şarkıldap gülerge. Hiç toktavsız bir küp gülüp, gözüne yaşları kilip, ondan benim bilen de riza buldu. Evet, manzara bik motor bulay. Kino alırga. İki kişi talaşa soğuşur derece kilgende, melçe bik tanışkana bitin diyor otura. Elbette bu hudojnik için bik motor görünüş. Şulay ikinci repetitsiyaya kile bu. Kile de otura. Elbette motor kengeçler vereyindi mina. Minlerse yaş rejissör. Özüm de bulay korkam. Oynayayım da şunday ola artistlar aytik. Shakira Şamilski, Öleş Kazanski, Hüseyin abi Urazikov, hem başkalar. Özümdir kaldırıp düşken. Mana o kengeçleri, motor kengeçler vere. Bulmasa nerseçli repetitsiya barganda bir sene işlamasa artistlar. Orundağı bilen burula da otura. Eğinde bir sene bir işlasa, ayrıca hemen harkıldap güle başlayıp. Şuna men baytak tüzdüm de bir günü artistlar ketkeç alıp kaldım netem. Hadi kalalı, söyleşeyeni. Dem sen bundan soň bir neçe gün repetisiýaga kelme. Senin reaksiyondan artistlar barşılalar. Dinlerse, to upkalisin, to gülesin, bula yaramay bit. Aptırdı geçti alay kılamayındı. Mana bugünden repetisiýaga girmediydim. Romanın bek keyfi gitti, qaytyp gitti söyleşmişe. Lakin tüzmedi. İş günü ötkeş yanadan kelgen. Halaga et terisinden tıkken bir tonu var ya, şol tonu kiyip, ta kelip oturdu. Nun işleteyim. Taan şol hal. Şol aytıp, türlü vakiyalar, türlü haller kişirip spektaklini çağırdı. Lakin spektakl hadi taptaşka şadı. Neticede premierden soň meni kuşaklap öptü. Hem mena özünün birinci tomu Yaňalypşa basılanıydı. 31. yılını şunu автограф bilen bule gittik. Автографka yazgan Selimcan Sina Kamil'nin rejissörüne Duska hadi taktar. Şunun bilen Kamil'nin sahnede koyuluşu tamam buldu. Spektakl yaxşı gına uzdı.